Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга таба койбер темалар турында кыскача. Гаеплеләрне табу һәм бу тәртипсезлекне бетерүне таләп итү аппарат киңәшмәсе вакытында кемгә эләкте? Яшь питбайкчылар сезонны ачты, ләкин гомуми файдаланудагы юлларга чыккан очракта аларга һәм аларның әти-әниләренә нәрсә яный? Намус эше гаеплеләрне табу һәм бу тәртипсезлекне бетерүне таләп итү. Бүген бу хакта аппарат киңәшмәсе вакытында Йорчолы мэры Ноэль Мәгъдиев белдерде. Сез шәһәр территориясендәге санкцияләнмәгән чүплекләр турында бара. Шул ук вакытта 1 апрельдән шәһәрдә традицион санитар-эпидемиологик 2 айлык башлана. Санкцияләнмәгән чүплекләр Жемчужина шифаханәсе һәм Чудо дети үзәгеннән ерак түгел Благодатный урамында КамАЗ проспекты һәм Металлургия урамы буҗра чишелеше янында табылган. Возникновение несанкционированных свалок создает множество проблем как для жителей, так и для окружающей среды. Они становятся источником загрязнения воздуха, почвы и водных ресурсов. Кроме того, на таких свалках можно обнаружить опасные отходы, которые могут нанести серьезный вред здоровью людей и экосистеме в целом. Санкцияләнмәгән чүплекләр өчен штраф һәм башка санкцияләр рәвешендә административ җәза каралган. Әмма әлеге чүп-тауларның авторларын билгеләү насыйп булмады дип хәбәр итте Руслан Вильданов. Галстуки снимите все, большие начальники вы. Я не думаю, что в таком большом количестве мусора нет вещественных доказательств. Я думаю, что найти можно. Плохо искали. Авторы же, наверное, есть вот этого бессовестного отношения к городу Набережные Челны. Шул ук вакытта 1 апрельдән 31 майга кадәр территорияне төзекләндерү һәм чистарту буенча традицион санитар-экологик 2 айлык игълан ителде. Барлык оешмаларда җыештыруны һәм чисталыкны тәэмин итәргә тиеш. Шулай ук 6 меңнән артык агач һәм куак утырту, балалар майданчыкларын ремонтлау һәм башка эшләр планлаштырыла. 19 апрельдә гомум шәһәр өмәсен үткәрү күздә тотыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, яңалыклар. Питбайкларга гомуми файдаланудагы юлларда урыны юк. Бу хакта дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре искә төшерә. Агымдагы ел башыннан шәһәрдә транспорт чаралары белән идарә итүче 20дән артык бәлик булмаган бала тоткарланган һәм җаваплылыкка тартылган. Тагын 17 яшьлек егетне питбайк руле артында туктатканнар. Тулырак киләсе минутларда. Бу яшь питбайкер гомуми файдаланудагы юлны тренировка майданчыгы белән бутаган булса кирәк. Ул төрле трюклар башкара, шуның белән җәрәхәтләр алугына түгел, ә юл хәрәкәтенең башка катнашучыларына да комачауларга мөмкин иде. Егетне юл патруль хезмәте экипажы туктатты. Несовершеннолетний был привлечен к ответственности за управление мотоциклом, заведомо не имея права управления транспортными средствами. Ответственность предусмотрена частью 1 статьи 12.7 Кодекса Российской Федерации об административных правонарушениях. Влечет наложение административного штрафа в размере от 5 до 15 тысяч рублей. Мотоцикл помещен на спецстоянку. Хокук бузучылар турындагы мәгълүмат бала белән профилактик эш алып бару өчен бәлик булмаганнар белән эшләү бүлегенә тапшырыла. Җаваплылыкка ата-аналарда тартыла. Транспорт чарасын идарә итү хокукы булмаган затка тапшырган өчен 30 мең сум күләмендә штраф каралган. Кроме того, родители ребенка привлекаются к административной ответственности по статье 5.35 Кодекса Российской Федерации об административных правонарушениях за неисполнение обязанностей по воспитанию несовершеннолетних. Исегезгә төшерәбез, питбайк спорт инвентаре булып тора һәм еш кына аның яктылы приборлары юк. Питбайк белән махсус майданчыкларда гына идарә итәргә мөмкин. Ул гомуми файдаланудагы юлларда хәрәкәт итү өчен каралмаган. На мотоциклах и квадроциклах разрешается движение по дорогам общего пользования только при наличии регистрационных документов на транспортное средство, в том числе самоходную технику, водительского удостоверения соответствующей категории или удостоверения тракториста-машиниста для управления самоходной техникой, государственного регистрационного знака, полиса обязательного страхования. Также транспортное средство должно соответствовать требованиям технического регламента. Мотоцикллар, квадроцикллар һәм питбайклар катнашындагы аварияләрнең нәтиҗәләре турында табиблар да кисәтә. В результате ДТП дети получают тяжелейшие травмы и могут быть привязаны к кровати на всю оставшуюся жизнь. Травмы, которые дети получают, это не только переломы, это тяжелые повреждения внутренних органов, это тяжелые повреждения головного мозга, в результате чего остается тяжелейшая неврологическая симптоматика.
Дәүләт автоинспекциясы ата-аналарның үз балаларының куркынычсызлыгына җитди карарга, аларның кайда булуын контрольдә тотарга, мотоцикллар, питбайклар кебек куркыныч уенчыкларны сатып алмаска һәм балаларга транспорт чараларының ачкычларын бирмәскә киңәш итә. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бүтін дөнья мусульманнары төп бәйрәмнәрнең берсен Ураза бәйрәмен билгеләп үттеләр. Яршалыда барлык 15 мәчеттә иртәнге намазлар узды. Дин тотучыларның гомуми саны 6000-нан артык кеше тәшкил итте. Безнең төшерү төркеме Нур Ихлас мәчетендә булды. Иртәдән үк Нур Ихлас мәчетендә алма төшәрлек тә урын юк иде. Гаит намазы укырга теләүчеләр шул кадәр күп иде ки, мөселманнарның бер өлеше урамда урнашты. Хәер, һава торышы яхшы иде. Дин тотучылар быел ураза тоту шактый җиңел булды. Гаит бәйрәмен гаиләдә билгеләп үтәргә ниятләүләрен билгеләп үттеләр. Уразаны дөресен әйткәндә сәламәтлек буенча миңа тотарга ярамый да инде. Шулай да тотмасам да менә шушы изге көнендә килергә булдык. Бәләкәй малаем белән иртә торып, монда килергә булдык әле шушы изге бәйрәм көнендә. Бу инде икенче ел инде. Икенче ел бүтән айын тотуны. Булай бер ике атнлап тота идем инде. Хәзер бүгенгә гаять намазына килдем инде. Укып, кереп, өйгә аша кайтарга идем инде. 3-нче ел ураза тотам. Бәйрәмне гаилә белән бәйрәм итәбез. Барлык иманлы кешеләр дә тоталар дип уйлыйм инде. Мин хәзер берничә ел тоттым, 5-6 ел. Елда тоттым, Аллага шөкер. Нур Ихлас мәчетендә Шолымыр Нолмагдиев та булды. Ул билгеләп үткәнчә, бу көн барлык дин тотучылар өчен дә үзенчәлекле. Ураза гаете мәбәрәк булсын. Һәрберсен чын күңелдән бәйрәм белән тәбриклим. Исәнлек, саулык, иминлек телим. Матур иттереп бергә яшәргә, эшләргә. Авыр вакытны карамастан бердәм булыйк, бергә булыйк. Матур итеп бөтен шәһәребездә гөрләтеп ифтар мәҗлесләре үткәрдек. Менә шушы мәбәрәк булган ай безләрне берләштерә, укмаштыра торган, бер-беребезне хөрмәт иттерә торган, сәламләштерә торган ай безне тагын бер елга калдырып китә. Шуңа күрә инде бераз бездә көйүнеч тә бар. Ураза бәйрәме 3 көн дәвам итәчәк. Шулай ук мөселманнарның төп бәйрәмнәренең берсе Корбан бәйрәме 6 июньдә көтелә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, яңалыклар. Җиңел уңайлы төрле төсләрдә үкчәле һәм үкчәсез иң мөһиме кулай бәяләрдән Беларусь ая киеме янәдән яршалыда. Табигый материаллардан һәм яхшы бәядән сыйфатлы ая киемне Муса Җәлил урамы 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге адресы буенча сатып алырга мөмкин. Бирдә Беларусь ая киеменең язгы һәм җәйге коллекциясе ир-ат һәм хатын-кыз модельләренең киң ассортименты беркемне дә битараф калдырмаячак. Модель хорошо подойдет тем, у кого имеются выпирающие косточки. За счет своей большой полноты и высоты носа данные туфли подходят на любую ширину стопы. Благодаря застежке-липучке нашим посетительницам с высоким подъемом гарантировано удобство надевания и снятия, даже при отечности ног. Подошва из вспененного полиуретана с добавлением каучука прослужит долго благодаря своей амортизационной способности. Тәкъдим ителгән барлык модельләр фабрикада җитештерелә. Тәҗрибәле консультантлар һәркем өчен уңайлы һәм кулай бәяләрдән ая киеме сайларга ярдәм итәчәк. Моннан тыш күргәзмәдә төрек текстиле дә тәкъдим ителгән. Я всегда покупала белорусскую обувь. То есть удобные и очень прочные, потому что натуральная кожа. Удобно кому, какие ноги у кого. Уңайлы ая киемне һәм төрек текстилен Яршалыда Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге адресы буенча сатып алырга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Отдых на Каме в любое время года, на природе, с полным комфортом. Уютные домики со всеми удобствами. Это глэмпинг, это Ижминводы. Татарстан, Менделеевский район, село Ижовка, санаторий Шифаласу, Ижминводы. Комфортное лечение зубов по доступным ценам, стоматология, улыбка. 54 62 31.